Хәерле көн, дуслар! Менә мин Сарман районы Илексаз авылында Нәргиз Кәлимуллинның җитештерү предприятиесенә килдем. Тәрәзә йөзлекләре ясыйлар, әйме? Бизәкле. Бизәкле. Сез күптәннән шөгыльләнәсезме? Быел дүртенче ел була бугай. Ә, ну күп инде. Кайта инде, әйе, бик шуны тырышабыз. Әти дә бик матур. Ярый инде, булса. Әти матуррак. Әти матуррак сөйли, миңа караганда. Нәрсә этәрде моны сезне бу эшне башларга? Моны этәргече булды, безнең авылга куерга килделәр дә шулай, наличник шушындый бизәкле тәрәзәләрне. Башка ниләр, мастерлар? Башка, и, ул безнең районныкы иде инде, башка авыллар. Шул килеп куйды тагын, без әти белән кайтып барганда күрдек тагын, шул әтинең бер иптәше булган инде, бергә эшләгән булганнар алар. Шунда өйгә кайткач, әти, нишләп безнең авылга чит кешеләр керә, әйдә үзебез эшләп карыйк дип, шуннан башланган әйбер бу. Башта үзебез дә мунчага ясап карадык. Үзегезнең хуҗалыкта инде? Әйе, башта эшләп карадык инде, барып чыгамы, юкмы, аннары инде әкрен генә рекламалар белән кешеләргә дә матурлык кертә башладык инде. Сез икәү эшлисез димме әтиегез белән? Әйе, күпчелек икәү генә эшлибез инде без анда. Нык күп булганда абый да кушыла. Бергә куерга, нитергә Менә шушындый нинди димме сезнең? Әйе, шушы цехны салдык инде. Цех дисәм була. Ныклап. Беренче елны теге гаражда маташтык, анда урын җайсызрак, тышларга чыгып ясасы була. Хәзер сезнең эш китте дисәң дә була, әйеме? Эш нормально. Аллага шөкер инде, әйе. Ә сезнең каян күбрәк заказ әйтелә соң теге? Кешеләр каян беләләр вообще? Интернеттан, ВКонтактедан болай күбесенчә беләләр иде. Ну, хәзер инде сарафанное радио инде күбесенчә. Ну, күбрәк шул Сарман районымы соң или башкалар да? Юк, 200-250 километр ераклыкка йөрибез. Төрле районнарда. Быелны иң күбе шул Аксубай ягында йөрелде. Сез Аксубайда сезне әйбәт беләләр, да? Әйе, Аксубайда быел әйбәт эшләнде. Чаллы, Әлмәт анда, Бөгелмәләр, ниләргә бөтен якка йөрибез инде. Э, сез аны башта барасыз инде, бөтен үлчәмнәрне аласыз, аннан соң кайтып эшлисез инде, Әйе, башта барып замерларны алабыз, аннары ясыйбыз, ясаганнан соң илтеп куябыз үзебез үк. Әйе, менә шундыйрак була инде, булаймы әйберләр, менә монда күренә. Әйе, бу тәрәзә өлешенең бер кисәге инде. Әйе, шуны бизәкле була инде. Бизәкле була, әйе. Ә бу тимерләрне каян аласыз? Тимерләрне заказ бирәбез дә, Чаллыдан алып кайталар. Киләләр. Ә, алып киләләр, да? Шунда бер таныш егет бар инде, шуңа заказ әйтәм дә, ул алып кайтып бирә. Әйе, менә монда бар икән әле хәзер кайбер әйберләр. Болар трафаретлар инде. Әйе, менә шулайрак булырга тиеш инде рәсемнәре. Рәсемнең трафаретлары, җалан саен яңаны нитмәскә. Әйе. Шуны куясың да сызып яңадан эшлисең. Әйе, боларның бөтен оборудование кирәкме соң монда эшләргә? Әйе, инде монысы белән күбесенчә эшләнә, монысы белән. Моны үзегез ясадыгыз дисез, әйеме? Монысын үзем ясадым, әйе, кыш көне. Каян таптыңыз соң бу тимерне? Тимерне сатып аласың инде аны. Металлобазалардан шунда карап, эзләп, үзебезгә якынча туры килгәннәрне. Ә син бу үзең шушы тимер остасымы соң инде? Моңарчы нәрсә белән шөгыльләнгән идең? Моңарчы строительствода йөрдек без. Түбәләр яптык, обшивкаларда, шундый эштә. Кул өйрәнелгән инде. Әйе, шушыңа күчтек инде аннан әкрен-әкрен генә. Җайлырак эшкә дип әйтим инде. Әйе, монда җылырак та бит. Әйе, өйдә. Ышыграк та. Әйе, тегендә эчәргә кирәк. Карыйсы юк. Әйе. Ә монысы нәрсә оборудованиеның әллә Монысы узорларны ясый ул. Шул тәрәзә өлешенең бер өлеше инде ул. Ә, моның да бар икән, зурысы менә. Озынрагы, әйме? Кырларына, ниләренә шушындый узорлар ясалган. Ә сез бу узорларны каян табасың? Бу узорларны? Ә? Ничек? Әй, менә ничек каян килеп, үзең уйлыйсызмы, или аның берәр теге Болар шунда кыш буе карап ятасың инде, сызгалыйсың, нитәсең. Ә, үзегез сызгалый беләсез да? Әйе, болар. Ә, әле сез художник тамыни? Юк инде, художник дип инде шунда. Әксибе инде. Шул интернетта ясыйбыз да инде, анда ясатабыз. Шулай итеп килеп чыккан әйберләр. Ә болай сез менә бу әгәр теге уртача алганда инде менә айга теге күпме менә эшләргә можете менә күпме кешегә дип әйтик, күпме хуҗалыккамы? Ну, бер 7-8 хуҗалыкны тәкъмин итә алабыз инде. Ә, айга да? Ул озак эшләмме соң бер кешегә менә? Менә уртача гына бер өйне алсак теге. Заказына карап инде, 6-10 тәрәзәләр булса инде бер атналап булырга мөмкин. 3-4 көн булырга мөмкин. Бик күп булганда инде ансында объем олырак булган саен тизрәк эшләнелә ул ничектер. Ә, шулаймы? Бер үк эшне эшлисең дә, тегесен эшлисең, аннары монысын эшлисең, шулай иткәч тә тизрәк эшләсең. Бер кул өйрәнгәчтен бит инде аның теге күләменнән сүз тормыйдыр инде. Әйе, анда бит теге ун тәрәзә булды да, төсе дә, ние дә уже шул бер төс бит инде. Син аны беләсең кайсы икәнен тиз генә. Сез буяп та бирәсез дә? Бу буялмый, бу үзе буялган материал. Һә, буял, һә. Шундый, менә түбәләр ябалар бит. Э. Шундый материал просто плоский инде. Кеше үзе әйтә инде, менә миңа шундый төс кирәк дип инде сразу. Әйе, анда каталог белән барасың моны. Э, ә, сезнең каталог та бармы әле? Шундый каталог белән барасың да. Шушыннан сайлый менә например. Ә, менә шундыйрак булган мөмкин. Әйе, әйе, ул анда төсләрен, ниләрен үзгәртәләр. Шулай иткәч, инде барлыкка килә. Үз-үзенә нинди Матур килеп чыга икән бу, әйме? Алай. Ә ничек кеше кызыксын? Матурлата. Кеше кызыксына соң шундый әйберләр. Элек бит инде теге агачтан шулай теге наличниклар эшләгәннәр. Хәзер обновление бара бит инде. Обновление булгач та бит инде бары бу долговечный да, буярга да, нитергә дә кирәк түгел. Юк, менә әйтәсе килә. Шәп кеше менә шундый бер бер ара бит ул онытылган ие. Кеше теге просто тәрәзәсе куйган да шакманга итеп анда, әйме? Ха, менә кайта башладылар шикелле, шушыңа. Кеше матурлыкны ярата бит инде, татар былай да нык ярата. Әйе. Күршесе белән узыша, узыша булса да бару үзенекен эшләтә ул. Әйе. Шулай бара инде. Ошыйдыр инде кешегә, ошамаса ясатмас иде бит инде. Ну, ансы шулай инде, әйе. Матурлык бит инде барыбер дә. Ә син үзең кая укыган идең? Мин Әлмәттә физкультурныйда укыган идем. Колледж. Физкультурный булып эшләдеңме соң? Бер тапкыр да эшләмәдем. Ничәптер күңел тартмады. Әлмәттә практика үткәннән соң күңел сүрелде. Укыту буенча ничәптер. Ә синең гаилә бармы? А, гаилә юк. Пока юк әле. Хәзер пока акча эшләү белән шөгыльләнәсең. Әйе. Бәләкәй чактан ук әти белән кушылып киттем дә инде, шуннан бирле әти белән менә бергә эшлибез. Э, ну үзеңә ошый инде бу шөгыль. Әйе, монысы нык яратып эшлибез инде. Нәрсәсе күбрәк теге теге күңелгә якын дип әйтсәң, теге менә шул продукция чыккачтынмы? Үзең эшләдем дип теге. Процесс эшләү аның. Ага. Менә именно менә шулай берне уйлап табу, шулай итеп эшләп, кешегә илтеп биреп, кешенең ничек сөенгәнен күреп, менә шул процессы самый рәхәт. Менә ул теге каталог күрсәттең, ул Менә бөтен сез үзегез шулай уйлап чыгарган әйберләр, әйме? Әйе. Узорлар инде. Узорлар, әйе. Ну, анда теге кеше үзенең бизәге белән дә генә эндәшергә может. Әйтергә мөмкин. Очракта инде аның бизәкләре, эскизлары буенча ясыйбыз инде. Ә. Алар да булгалай, әйме? Алай да була, әйе. Менә безнең Сарман районында Сарманның үзендә инде. Өч тәрәзә эшлисе булачак, аларның менә үзләренең эскизлары белән эшлисе була. Алар элек куйдырган булганнар өйгә. Әйе. Агачтан. Әйе. Менә шул миңа агачның узоры кирәк дип әйткәннәр, менә шундый белән эшлисе булачак. Только тимердән була инде. Бу яңа яңартылган форматта уже тимер. Бу нәрсә була соң инде? Бу калай буламы соң инде бу? Калай, әйе. Полимерным покрытием була инде бу калай. Әйе. Анда төсләре төрлечә, тоже каталоглар буенча бара. Кемгә нинди кирәк. Анда ватный, шоколадный. Ә монда мин күрәм, занялар сезнең бар, теге, теге, оборудование бар, сез башка белән шөгыльләнәсез монда. Безме? Э. Алай башка белән шөгыльләнмим инде шул. Кыш көне әти шунда үзенең үзенең әйберләрен ясый әти менә пресслар анда ниләр. Көн 10 тракторга үзебезгә ясады. Шунда кулланырга токарный станок бар. Э, юк, менә сезгә нәрсәгә кирәк трактор кирәк? Авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнәсез менә. Үзебезгә, әйе, әзрәк булса да маллар тотабыз инде. Ә, мал тотасыз, әйе. Әйе, шунда әзерләргә җайлырак булсын инде. Ну, шунда шабашкага да чыгып керә инде әти. Кешеләргә анда прислап бирә, җыеп бирә, чабып бирә шунда. Әнә оста кешенең куллары бөтен җиргә бара инде, димә. Әнә әтисе, исеме ничек әтигезнең? Данис. Данис абый менә кара үз куллары белән трактор ясаган. Тик тормый торган кеше ахыры. Шестерканың двигателенә ясаган инде. Ә бу нәрсә эшлә әйбәт соң? Авыл җирлегендә безгә бәрәңге жардыра ул аның белән, жара иде аның белән. Шунда көнлек печән алып кайтырга шунда кулланыла. Оборудованиесен дә ясады или Боларын да ясады инде аның. Болар белән нәрсә эшлисең бу оборудование белән? Монда әти эшли. Әти сөйләсә генә. Нәрсә юк инде. Бу плиткаларны ничә ятасың монда? Плиткаларны шул коронавирус вакытында самоизоляция булганда эшләп караган идек. Э. Үзебезгә монда җәясе бар, һаман җәелмәгән. Э, бик эзләнүдә булдыгыз инде сез. Әйе, ул бер шөгыль булып торды инде ул. Башлап җибәргәндә шунда эзләнүдә. Әзрәк саткаладык та инде аны. Әй, әй, шунда. Аннан җиңелрәк эш килеп чыкты дигән сыман. Ул тоже хезмәте җиңелләрдән түгел. Әйе, вакытны да күп ала ул. Объем эшләргә бик олы кирәк анда. Күп бик затраталы әйбер булып чыкты ул. Тәрәзә, тәрәзә йөзек ясау әйбәтрәк инде. Анда җиңелрәк тә, проще да, монда нине күп Теге свойствосын бутамаска кирәк. Свойствосын бутыйсың икән, ул очракта Технологиясен нитәргә кирәк инде, соблюдать итәргә кирәк. Ул буталса, ансында уже бик җүнле әйбер чыкмый инде.